Бүген мәдәният хезмәткәрләре көне. Мәдәният халыкның рухи куәтен, сәләтен, зәвыгын күрсәтүче көзге. Ул матурлыкка хезмәт итә, күңелне савыктыра. Мәдәниятне үстерү өлкәсендә Саба районы Казаннан гына калыша дип бәяли Мәдәният министрлыгы белгечләре. Сабадан хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина репортажы. Халыкка бәйрәмне гадәттә Саба мәдәният бүлеге хезмәткәрләре оештыра. Ә бүген алар үзләре тамашачы. Залда мәдәният йорты мөдирләре, музыка укытучылары, китапханәчеләр, республиканың танылган артистлары, иҗат коллективлары аларга бәйрәм концерты күрсәтте. Бүләкләре дә фидакар хезмәтләре өчен. Узган ел бөтенебез белгәнчә бу коронавирус белән зур проблемалар барлыкка килгән. Сез сынмадыгыз, халык белән эшне матуррак итеп эшләп, яңа төрдә, онлайнда, бүтән төрләрендә дә, бөтен дөнья алдында үзегезне күрсәтә белдегез. 4-нче номер материалы Олонурка авыл китапханәсе бирә. Системасы муниципаль бюджет учреждений санаторийный номер материалы. Саба районы мәдәният өлкәсе эшчәнлегенең кайсы гына тармагын алсаң да үрнәк итеп куярлык дип бәяли Республика мәдәният министрлыгы белгечләре. Биредә бөтен шартлар тудырылган. Районда мәдәният илкүләм проект тыксаларында Саба балалар сәнгать мәктәбе музыка уен кораллары, җиһазлар белән тәэмин ителгән. Шәмәрдән мәдәният йортында уен кораллары өчен аерым махсус бүлмә эшләнелгән. Узган ел районда 22 мәдәният йорты төзекләндерелгән. Татар икшермәсе клубы иң яхшы авыл клубы номинациясендә җиңеп 100 000 сумлык грант откан. Быел Крәнле авылында 50 урынга исәпләнгән авыл клубы сатышта 300 тамашачы сыйышлы мәдәният йорты төзелә башлаган. Мәдәният хезмәткәренең бер авыр ягы бар. Алар эш сәгате белән генә эшли алмый. Алар энтузиаст булырга тиеш. Чөнки мин иртәрәк килдем дип иртә кайтып китә алмый ул. Соңрак калып кайттым дип икенче көнне соңрак калып килә алмый. Минем оң колым китапханәчем Вәсилә Шайхулловна бар. Аның белән үткәргән чаралар барысы да үзенчәлекле. Быел да алар алдында зур бурычлар тора. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында зур чаралар оештыру планлаштырылган. Ә хәзер сәхнәгә Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Готов улы Әхмәтовны чакырырга. Рәхмәт итегез. Безнең мәдәният хезмәткәрләренә алган язмышы хокук сакчыларны бүлә бер инде. Бөтен дөнья туарылып ял иткән вакытта аларга һәр чак эшләргә туры килә. Менә бүген сезнең үзегезгә хезмәт күрсәтәләр. Республикабыз халкының менә күп канлы тормышы өчен һәм шул ук вакытта үзебезнең милли традицияларыбызны, гореф-гадәтләребезне, рухи эчтәлегебезне саклау итү өчен сезнең хезмәтегез бик кирәк. Инде менә бу елга кебек туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында бигрәк тә әле менә сезнең дә шул исәптән хезмәтегезнең әҗере булсын дип әйтеп, республикабызның менә бу елын, үзенчәлекле елны, аның һәр көнен туган телләр көне итеп үткәреп, шундый эчтәлекле итү өчен республикабызның президентының хәйр-фатихасы белән хөкүмәтебезнең зур гына карар проекты әзерләнә. 300 грант биреләчәк менә шушы елның эчтәлеген матур итеп үткәргән өчен ул 300 грантның 100 аның менә мәдәният учреждениеләре өчен. Туган телдә сөйләштем мин бүген, сүзләремне кат-кат барладым. Үз телемнең нинди матурлыгын, тәмлелеген бүген аңладым. Сабалыларны котларга юл хәрәкәте иминлеге хезмәткәрләре дә кайтты. Алар безнең заман эшче яшьләр фестивале җиңүчеләре. Хезмәткәрләр алар 13 елны май айында без алардан кастинг үткәреп, бездә биючеләр, җырлаучылар юк иде. Аларны сәхнәгә чыгардык, аннары институт культурадан педагогларны алып әзерләдек. Менә 3-4 елдан нәтиҗә күрдегез. Аларны чын мәгънәсендә профессионал артистлар дип саныйбыз. Эшче яшьләрнең безнең заман фестивалендә генә дә 3 тапкыр җиңүгә лаек булганнар. Эшлим. Менә монда килдек бу матур районнарга концерт бирергә. Менә мин белән безнең Евгений тора, безнең командир команды, бу безнең курирует вопросларны, безнең өйләрне бөтен әйбер аның өстендә тора. Без бик шатбыз, что безнең возможностьлар
аларны күрсәтергә бирәләр, шулай концертларда тегендә монда барабыз, тегендә барабыз. Ул коллективны бергәләтә, бергә дуслашып яши. Bizning zaman festivali ул эшләүче яшьләр фестивале була инде. Без анда үзебезнең дәүләт бюджет учреждениесе юл хәрәкәте мендегеннән 4нче ел катнашабыз. Бу фестивальдә безнең күп номинациялар буенча без санашабыз. Вокал, хореография. Безнең Саба җирлегендә тормышның бик күп яңалыгын өйрәнеп гадәтләнгән. Бүген әле мин шулай авыл районнарында беренче тапкыр күләм мәдәният хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәм алдыннан аларны шулай зурлап, аларга яңа бурычлар куеп, авыл мәдәниятенең милли моңыбыз традициябызның чишмәвасында торучылар буларак мәдәният институтының бирдә менә шундый активлык белән катнашу бик әһәмиятле, бик кирәк. Менә Аннан соң бу хәрәкәт иминлеге фонды менә Рифат Нургалиевич үзләренең эшчәннәрен алып килгән. Гомумән бу менә халыкның, безнең халкыбызның никадәр талант иясе булуы турынданың сәләте, көче һәм аның киләчәккә ышаныч өмете турында сөйли торган бик матур бәйрәм булды. Район хезмәткәрләре эшенә шундый югары бәя бирү аларны яңа эшләргә илһамландыра. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.